Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Студияда сезне мин Эльза Ахмәтҗанова сәламлыйм. Тапшырыбызның иҗат төркеме белән бергә безнең белән булган һәрбер тамашачыга күтәренке кәеф, күңел тынычлыгы, уңышлы көн теләп калабыз. Бүгенге көнгә кереп калган кайбер кызыклы һәм тарихи вакыйгаларга күз салып китик. 1877 елның 9 июлендә дөньяда беренче телефон компаниясе оеша. Бостон университеты профессоры Александр Белл телеграф уйлап табу өстендә берничә ел эшли. Бу җайланма бер юлы 7 телеграмма тапшырырга тиеш була. Аппаратны күрсәтү киң җәмәгатьчелеккә шул кадәр көчле тәэсир итә ки, уйлап табучаны уңышлы концернга әверелдерү турында хыяллана. 1881 елда беренче телефон станцияләре ачыла. Аларда коммутация кулдан, телефон туташлары бик оста идарә иткән штекерлар ярдәмендә алып барыла. Бүген тәмле бәйрәм ул шикәр печеньесы көне исемен йөртә. Бүгенге көндә кондитер эшләмәләренең бу төре ихтыяҗ булган тәм-томнарның берсе булып кала бирә. Ул затлы ризык исемен йөртүгә дәгъва итмә, әмма аның җитештерү гадилеге һәм искиткеч тәмле булуы күптән инде бөтен дөнья буйлап миллионланган кешеләрнең яраткан ризыгына әйләнгән. Бу бәйрәм рәсми булмаганлыкка карамастан, ул халыкара дәрәҗәдә үткәрелә. Аны бәйрәм итүгә дөньяның төрле илләреннән кондитерлар кушыла. Бүген бит чокырлары көне. Ул төрле тирәнлектәге һәм зурлыктагы күзгә күренеп торган күлекләр. Түгәрәк яки сузылган булалар. Гадәттә бит мускулларының тыныч халәтендә чокырчыклар сизелми диярлек. Елмаю яки интенсив мимика булганда гына күренә. Биттәге чокырлар шактый сирәк күренеш һәм ул матурлык символы булып тора. Шынлап яшәү өчен җирдә кирәк ярату гына, хисләреңне бар дөньяга сөеп тарату гына. Нәҗибә Сафина. Фатих Амирхан әсәре буенча эшләнгән график романны тәкъдим итү чарасы булып узды. Ни өчен авторлар Нәҗип әсәрен сайлаган? График әсәр нәрсә ул? Бу сорауларга җавап алдагы язмамызда булыр. Рәссам Гүзәл Гариповга комикс ясау фикре Фатих Амирханның иллюстрацияле китапларын таба алмагач килгән була. Идеяны тормышка ашырыр өчен язучының Нәҗип әсәрен сайлап ала. Аны график новелла, ягъни комикс юнәлешенең бер төрендә башкарырга уйлый. Бу әсәр безнеңчә универсаль. Ул теләсә кайсы кешегә аңлашыла. Анда ниндидер күп кешеләргә таныш булган үз-үзеңне эзләү темалары бар. Үзеңнең сәләтеңне, үзеңнең талантларыңны эзләү темасы бар. Шуңа күрә без бу әсәрдә тукталдык. Әсәрне без үз телем грантына тәкъдим иттек. Ул мэриядан, Казан мэриясеннән татар проектларын үстерү өчен юнәтелгән грант. Һәм безгә китапны чыгарыр өчен безнең сметаны хуплап, безнең идеяны кабул итеп, шушы китапны чыгарга ярдәм иттеләр. Балалар өчен иҗат иткән әсәрләрдә күбесенчә авыл балалары көнкүрешен яктырта. Әмирханның Нәҗибе исә шәһәр малае. Ә шәһәрдә ул чорда нинди фатир җиһазлары булган, балалар ничек киенгән, тарихи яктан хаталар булдырмау ягында уйларга кирәк була. Мине бу проект шул ягы белән кызыксындырды ки, монда фән белән көнкүрешне дуслаштырырга кирәк иде. Фән күп очракта гади тормыштан ерак тора. Өлкән буын гына түгел, балаларны да үткәннәр кызыксындыра. Бу проектны тормышка ашырыр өчен үземә дә музей экспонатлары, иске фотоларны өйрәнергә туры килде. Мы прямо изучали вместе музейные экспонаты. Мы изучали этнографию города. Китапның кызыклыгына үзенчәлеге бар. Тасвирлау рәсемнәре белән тәңгәл килми. Китапның ахырында тарихи белешмәләр дә урын алган. Татар китабы йортында урнашкан Шәриф Камал музей фатиры интерьерлары китап рәсемнәре өчен үрнәк булган. Айрыша кызыксынучан укучылар бергә килеп, чагыштырып та карый ала. Шушы комиксны укып чыкканнан соң Фатих Амирханны яңадан укыйсы килә башлый. Шәхсән миндә шундый теләк. Чөнки без монда Нәҗипне үзен күрәбез. Һәм ничектер бу бала тарихын үзебез кичереп чыгарабыз. Персонаж күзгә башка төрле якын дәрәҗәдә якынайып китә. Менә калса бу мондый формаларны куллану бик тә отышлы һәм беренче график романистикта була бу әсәрне аның шулай пайда булуы безнең бу юнәлештә әдәби процессларның барышын бәлки үзгәртер. Тәкъдир итү кичәсендә балалар өчен китапларның җитеп бетмәү турында кат-кат әйтелде. Булат Минкин Нәҗип китабының куючы режиссеры үзе дә бу фикерне хуплады.
Кино, театр өлкәсендә иҗат итүче режиссерның комикс жанрында бу беренче эше. Проект өстендә эшләгәндә кинодагы кебек һәр кадрны күздә тотырга туры килде ди ул. Гомумән яңа әйбер, ул авыр башта бара. Нәрсәгә язмасын, сен дә барынча башта авырлык бара, аннан гына инде син темага кереп китәсең. Аны укыйсың, аның турында күп әйберләр, материаллар. Һәм дә менә шундый әйбер булды башта. Курку да булды, чөнки моның ничектер бу инде Фатиха Әмирхан автор пәйда була, һәм ул беренче урында синең. Кай вакыт автор ничектер онтыра кирәк. Һәм син монда үзеңне күбрәк күрергә тиештер дип мин уйлыйм. Тем более без теге заманча язарга тырыштык аны. Теге тарихи әйбер булса да, барыбер хәзерге теге балалар өчен бу аңлашылыр итеп. Китапта сәләтеңне ачу, тормышны ярату, үз кыйблаңны табу кебек күтәрелгән сораулар замана балаларына да һичшиксез кызыклы булыр. Укучылар һөнәрле кешенең акыл белән эш итүе, көймәне алга этәргән җилкән кебек, ул һәрвакыт алга барачак дигән нәтиҗә ясар. Сезгә дә гел алга баруны теләп калабыз. Кибеттән китап сатып алып уку бер нәрсә, авторлар белән күзгә-күз очрашып сөйләшү бөтенләй башка. Нәҗип китабын рәсемнәр белән тулыландырган автор Гүзәл Гарипова студиябызның кунагы. Гүзәл ханым, хәерле көн, исәнмесез? Исәмсез. Бер эшегез астында сез шундый имза куйгансыз, Гүзәл Бану дип. Сезгә ничек эндәшергә? Гүзәл дипме, әллә инде Гүзәл Бану дипме? Гүзәл дип. Гүзәл дип кенә ярый. Менә сез үзегезне иллюстратор дип әйтәсез. Иллюстратор белән рәссам арасында нинди аерма бар? Һәрбер иллюстраторда рәссам яки киресенчә рәссам иллюстратор була аламы? Әлбәттә, рәссам иллюстратор була ала, һәм киресенчә дә була ала. Иллюстратор ул күбрәк текст белән эшли. Иллюстрацияның иң беренче иллюстрациялар ясый башлагач кешеләр, аның беренче функциясе булган текстка ниндидер ачыклык кертү. Димәк, иллюстратор ул текст белән эшли һәм аңа яңа төсмерләр өстәргә мөмкин, яки аны ничектер яңа яктан ачарга мөмкин. Һәм менә эш нәрсәдән башланып китә? Мәсәлән, сезгә тәкъдим итәләр китапка рәсемнәр ясарга, нәрсәдән башлыйсыз эшне? Шул текст белән танышудандыр инде. Әлбәттә, башта текст белән танышабыз, аннан соң раскадровка ясыйбыз. Ул димәк, һәрбер битне кадрларга бүлеп, аның сюжетын билгелибез, кайдан нинди акцентлар булырга тиеш, кайдан нинди үзенчәлекләр булырга тиеш. Аннан соң инде иллюстрация эше китә. Айрым-айрым һәрбер бит ясала башлый. Менә нинди персонажларга рәсемнәр кирәк була? Һәм рәсемнәрнең күпме китапта булуын кем хәл итә? Автормы яисә менә рәсемнәр белән тулыландыручы, иллюстратормы? Гадәттә аны нәшрият хәл итә, редактор хәл итә, кайбер чакта команда белән бергәләп тә хәл ителергә мөмкин. Менә бездә иллюстрация үрнәкләре сез алып килгәнсез, тамашачыларга да күрсәтеп киттек. Һәм менә бу образлар ничек туды? Ни өчен менә аларга тукталырга булдыгыз? Һәм алар искиткеч матурлар. Инде әйткәнемчә, шул хәлләр безнең татар йөзлегебезне, менә милләтебезне йөзләрендә чагылдыралар. Кайберләрендә тамашача күрсәтеп китсәк? Рәхмәт. Беренчедән, образлар өстендә эшләгән вакытта бик күп эскизлар ясала, образның нинди буласы икәне уйланыла да алдан, нидер концепциясе. Һәм аңа охшаш кешеләрне, мәсәлән, мин эзли башлыйм, аларны күп итеп төшерәм. Мәсәлән, төшерәсез ничек рәсемгә эскиз рәвешендә, мәсәлән, менә Мәрфуга образын эзләгән вакытта мин күп кенә татар кызларын ясадым, ниндидер аңа охшаш кешеләрне эзләдем. Менә тасвирламага нигезләнеп, аңа охшаш кешеләр эзләнә дә, һәм аннан соң алардан эскизлар ясап, шул эскизлардан ниндидер яңа персонаж булдырыла. Кайбер чакта ул бер кеше дә булырга мөмкин. Мәсәлән, кайбер чакта шулай була. Бер кеше бик каты туры килә менә шушы рольгә, димме, һәм ул кешедән тулысынча ул персонажны күчереп ясарга була. Монда бик игътибарлы булырга кирәктер инде. Аннан соң кайбер чакта кеше үзе ул персонажга ошамаска да мөмкин, ләкин аның ниндидер кыланышлары, ниндидер позалары бик каты ул персонажга туры килеп, аның ниндидер шундый рәвешендә кулланырга була.
Менә бу чын персонажмы? Алынганмы менә бу тормышта? Бу персонаж чынбарлыктагы берничә кеше нигезендә ясалган. Ул бу кеше юк. Ул бәлки кемгәдер ошагандыр. Ләкин ул бик күп кенә татар кызларының образлары нигезендә ясалган. Әйе, бик матур татар кызы кебек менә чыннан да. Рәхмәт. Аннарсын беләсезме нәрсәгә игътибар иттем? Сезнең менә бу эскизларда бик күп безнең иске элеккеге йортлар сурәтләнгән. Мин үзем бик яратам менә бу Казан урамнары буйлап йөреп, менә шушы иске йортларга карап йөрергә. Алар шулкадәр матур. Буларның прототиплары бармы? Әйе, бу чын барлыктагы реаль йортлар. Гомумән Нәҗипнең әсәрендә аның ие берничек тә тасвирланмый, ләкин ул һәр вакытта да ие эчендә йөри, ишек алдында йөри, анда ие кырында ничектер уза, һәм безгә менә Динә Гатина Шафикова булышты референслар эзләргә. Бу иләр, алар реальләре дә бар, ә эчке тасвирламасы бу иләрнең шук юк иде, ансы берничә ие нигезендә ясалган. Мәсәлән, татар китабы йортыннан да бар ниндидер баскычлар, анда бүлмәләр, анда Алабугадагы Шишкин музейнан мәсәлән кухня күренеше бар. Менә тышкы рәвеше ул татар бистәсендәге Мусин йорты, сәүдәгәр Мусин йорты, ул хәзердә бар ул йорт. Аны ялгышмасам реставрация уздырдылар күптән түгел генә. Менә ул бинаның тышкы күренеше берничә кадрда бар. Тагын монда берничә җирдә Нәҗип Фатих Әмирхан үзе яшәгән, туып үскән йортның рәсемен төшерә. Ул рәсем фото нигезендә ясалды, чөнки ул йорт инде юк, аның фотолары сакланып калган. Менә иллюстрация ни кадәр төгәл булырга тиеш? Менә шул ук иләр, иске йортлар таләп итәме? Төгәллек кирәк, әгәр дә ул ниндидер фәнни эш булса. Әгәр дә ул инде ниндидер фәнни китап булмаса, әлбәттә анда уйдырмада булырга мөмкин. Иҗатыгызның төп юнәлеше татар мөхите дип әйтсәк тә, миңа калса бердә ялгышмам, бик якын менә безнең милләтебез сезгә. Әйе, менә үзегезне ни кадәр безнең креатив татар яшьләре җәмгыятенең әгъзасы булып хис итәсез икән? Мин ничектер махсус татар мәдәниятен чагылдырырга тырышам дип әйтә алмыйм, но баштан ук шулай киттем, мин татар мәктәбендә укыдым, мине татарча проектларга чакыралар иде, һәм үзеннән-үзе минем шулай портфолио дидер татар әсәрләре нигезендә формалашты, һәм бәлки чыннан да мин татар креатив яшьләренең бер әгъзасы була дип әйтергә мөмкиндер. Бу китап бит сезнең беренче генә түгел, сез бик күп китапларга иллюстрациялар иҗат итәсез. Әйе, бүгенге көндә оннан артык иллюстрациялы китабым бар, аннан редактор буларак эшләгән китапларым да бар, дизайн ясаганнары да бар. Гомумән күбесе әлбәттә татар авторлары. Абдулла Алиш та бар, Каим Насыйриның да әсәрләрен ясаганым бар иллюстрациялар. Күбрәк татар темасы, татар мөхите чыгылдырылган иллюстрациялар миндә күбрәк. Чит төбәкләрдә кызыксыну зур бугай менә безнең милләтебезгә, татарлыгыбызга. Әйе, менә берничә конкурста җиңгәнем бар, иллюстрациялар конкурсында, шулай татар китаплары белән. Менә Йолдыз Миңнуллина белән берлектә ясаган идек без китап. Шундый ул эксперимент, юк, Зөһрә түгел, Зөһрәне дә ясаган идек. Без әле Мурат һәм Мәче дигән китап ясаган идек. Кечкенә генә китапчык, ул шундый эксперимент кебек кенә китап иде, ләкин ул Болоньяда китап фестивалендә күргәзмәдә булып кайтты ул китап. Аның тиражы бар тик 2 генә данә, чөнки ул эксперимент, ләкин аны бик каты шаттылар һәм бастырылмаган 100 иң яхшы китап дигән күргәзмәдә ул катнашып кайтты. Шундый күргәзмәләр дә бар. Әйе, кызык, әйе. Сез шәхси фәһемгә, бу инде безнең интеллектуаль собственность дип әйтәбез, сез бик игътибарлы шуңа. Менә никадәр дәрәҗәдә бүген менә бу аның хокуклары саклана? Менә мин эшли башлаган идем иллюстрация өлкәсендә 2014 елда. Ул вакыт белән чагыштырганда хәзер күпкә игътибарлырак дип әйтергә була. Чөнки элек ничектер сорамыйча рәсемнәрне дә кулланып, кайдыр бастырган очраклар очрый иде. Хәзер кешеләр игътибарлырак булырга тырышалар. Анда проектның инициаторлары үзләре дә беренче булып, әйтәгез, моны юридик яктан ничектер билгеләп куйык дип үзләре шундый инициатива белән чыгалар. Чөнки элек ул ничектер шулай кул селтәү генә иде, кемгә кирәк инде ул, нәрсә инде ул. Гомумән алганда, менә әйтәсем килә, хәзер татар темасы бик популяр һәм аны ничектер сорамыйча куллану очраклары да күбәя. Бәлки шуңа да кешеләр алдан уйлап планлаштырып куялардыр, аны хокукларын алып китмәсеннәр дип алардан. Әйе.
Сез тирән белемле рәссам дип әйтәсем килә. Белемегез дә сезнең шактый һәм сез бер туктаусыз миңа калса үзегез өстендә эшли торган шундый иҗади шәхес. Рәхмәт. Бәлки шуннан да шулайдыр. Мин үзем дә укытам, студентларны укытам дизайн институтында һәм үземнең белемнәрне арттырырга тырышам. Чөнки әлбәттә укыткан вакытта тагын да алгарак, тагын да күбрәк белемнәр өстәргә кирәк. Чөнки алар үзләре дә бик шундый яңа заман кешеләре, яңа заман яшьләре дип әйтимме, бик тиз информацияны отып алып, инде ниндидер яңа юкларга үсәргә телиләр. Гел шундый трендларны белеп торырга кирәк. Шуңа күрә әлбәттә мин үстәргә тырышам белемнәремне. Менә чит илдә кызыксыну күп дисез менә безнең милләтебезгә, менә үзебездә менә татар китаплары чыннан да үзенең укучысын таба микән, тиешле дәрәҗәдә фикерегез ничек сезнең? Дөресен әйткәндә белмим. Кайсыдыр таба, кайсыдыр бәлки табып җиткермидер дә. Ничектер теге турыдан-туры кешеләргә чыгып, алар белән менә эшләсәң, күбрәк табадыр сыман. Шуңа күрә бездә менә татар китап йортында презентацияны ясадык, Нәҗипнең махсус укучылар белән очрашырга теләдек. Һәм күп кенә кеше килде, 70-тән артык кеше регистрация узып, теркәлеп килеп җиттеләр. Һәм күп кенә кызык сораулар бирделәр. Менә минемчә укучылар белән күбрәк шундый аралашу булса, турыдан-туры аралашу, күрешү булса, ул яхшырак та күбрәк тә таралыр иде. Безгә дә менә сезнең белән турыдан-туры очрашып, студиябызда сөйләшү бик күңелле булды. Сезне шәхси ягыннан да ачасы килгән иде, рәссам буларак кына түгел, иллюстратор буларак кына түгел. Килеп кенегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Бары тик уңышларны телибез һәм иде яңа иҗади эшләрегезне көтеп калабыз. Рәхмәт. Матур көннәр телибез сезгә. Рәхмәт. Бүген яшулар, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.